Жей Qozanda гел шундай, ушақтағы Qozan дiyersin қойнап тұра. Bu adnada Türkiye халықларының халықара театр фестивалі ішледі. 400-леп қатнашушы 6 ел фестиваль өзі 12-ші тапқыр өткерілі. Халбуки тарихы тағында байырақ. Ол 1989 жылға барып тұташашын бар. Бишкек шәһәрендә беренче тапқыр узау, әмма 1993 елда онытылуга дучар була. Әнәк 5 елдан соң Камал театры тәкъдиме буенча Нәүрүз яңарыш кичерә. Тарихны искә алу юкка булмады. Бу елгы фестиваль Qozanda үтсә дә, тарихы белән туган җирендә Казакстанда иде. Мөмкинме бу? Рахмат, зор рахмат. Кырым татарларының Qozanlılarга рәхмәте бу. Кунакчыл һәм киң күңеле булган өчен. Аралар якын хәзер. Кырымлылар Татарстанга, Qozanlılar Симферопольгә спектакль алып килә. Безгә Кариев исемендәге балалар театры килгән иде. Карадык, безгә бик ошады. Әмма шул ук вакытта без башка чәчләр идек дип тә уйладык. Безнең халык хислерәк, спектакльдә без холкыбызга яраклаштырабыз. Татарлар исә үзләренең гореф-гадәтләрен сакларга тырыша дип уйлыйм. Кырым татарлары Нәүрүз фестивалендә 2005 елда катнашкан иде инде. Бу юлы танылган Аршин Мал Алан комедиясын алып килгәннәр. Тамашачы кунак театрны тылмашсыз даңлады. Монысы инде диңгез арты күршеләре, төрекләр. Качалов театрындагы эш кыңгырауына җитми күрәсең. Мөхиткә чумдыру өчен үзләренекен дә чыңлаттылар. Таныштырулары да безнеңчә түгел, актерлар исемен спектакль алдыннан санап китәләр. Şarkı söyleyen Satenler. Ona piyanoda eşlik eden Holat. Төрекләрдә хисле халык, әмма үз тарихын, гореф-гадәтләрен саклап калу бездәге кебек алдынгы бурычлары. Oyun Türkiye'deki Biz bu yolu tarihi spektakl alıp kildik. Ул театр тарихының 3 заманын күрсәтә. Осман империясы, Әрмән әкиятләре һәм төрек классик театры. Нәүрүз фестивале Qozanda 12-нче тапкыр уздырылса да, аерым бер төбәккә багышлануы тәүге күренеш. Казакстан бу фестивальнең символ хуҗасы дисәң дә була. 26 ел элек беренче Нәүрүз анда үткәрелгән була. Татар белән казак халкын якынайтып. В Казахстане есть и много культурных центров в каждом регионе. И нам доступно и знакомо искусство и язык татарского народа. Фестиваль вакытта Камал театр директоры Шамил Закиров һәм баш режиссеры Марсель Сәлимҗанов тәкъдиме белән яңарыш кичерә. Инде менә 12 ел чит төбәк театрлары Qozanга омтыла. Быел йөзләп гариза кабул иткәннәр, шуларның 18-е генә Qozan тамашачысы алдына чыгарылды. Килмәгәннәрне килгәннәр алыштыра. Саха Якутия, алар теге елны форумда да катнашлар, бу елны фестивальдә да катнашалар. Кырым татарлары менә килә башлады, Аллага шөкер, юллар ачыла. Төрле сәбәпләр буенча монда яңа илләрне үстерү Нәүрүз фестиваленең максаты түгел, чөнки монда бит төрки илләр алар безнең билгеле һәм бар, һәм алар барысы да бик актив. Фестиваль географиясы артык киңәя алмый. Төрки халыклар билгеле төбәкләрдә урнашкан. Казакстан, Төркия, Кыргызстан, Үзбәкстан, Россия, Алтай, Саха, Кырым, Башкортстан, Татарстан үзе. Әмма ел саен чакырып да катнашырга теләмәүчеләр дә бар. Аларга үпкә юк, киресенчә, тырышырга, киңәерергә дигән шаткы гына кабына. Масштабны мин әйтер идем, сәнгати яктан масштаб зур бу фестивальдә. Һәм үзенчәлеге әлеге фестивальнең ул Казакстанга багышланган. Бу идея безгә килде. Без Камал театры 10-нчы елда Колумбиядә булган идек, фестивальдә катнаштык. Шунда да анда да Каталониягә багышланган иде. Испаниянең кичкенә генә бер регионына дип. Башкаларны карарга үзебезне дә күрсәтергә фестиваль әнә шундый принцип белән яши. Тамашачы да читәгеләрне карарга яратып килә. Безнең артистларны без күңел күреп торабыз. Монда инде бөтен дөньяга билгеле булган театрлар килә, танылган театрлар киләләрендә гомумән Төркия дөньясында уйнап яшәгән театрларны карау, өйрәнү, ул инде артистлар өчен бер яктан кызыклы булса, тамашачы өчен икенче яктан кызыклыдыр дип уйлыйм мин. Әнә шундый ул Нәүрүз, төрле төсле, киң күңелле, елмаюга һәм алкышларга бай. Күңел ачу гына булса да, миссиясендә үти. Төрки халык телләрен һәм бай мирасын саклый. Лилия Галимова, Петр Шамбазов, Qozan телерадио компаниясе. Кемнәр Сабантуй